Эфирда Татарстан хәбәрләре көннең төп яңалыклары студияда Айгөл Бәдретдинова, исәнмесез. Тасырның 100 еллыгы уңайыннан тарихның мөһим вакыйгаларын барлаудан башлыйбыз. 1930 елның 27 февралендә Солтан Габәшинең «Эшче» операсы тамашачыга тәкъдим ителә. Премьера Татар Академия театрында уза. «Эшче» белән Сания Европа матбугатында югары бәя алган беренче милли опералардан санала. 1955 елның 27 февралендә радио белән мавыгучы энтузиастлар Казанда кече телевизион үзәк оештыра. Беренче трансляциясе «Зур вальс» нәфис фильмы. СРда телеүзәк барлыкка килгән шәһәрләр исемлегендә Казан, Мәскәү, Ленинград һәм Киевтан соң 4нче кала була. Тагын берничә елдан зур дәүләт телеүзәге эшли башлый. Без көн вакыйгаларына әйләнеп кайтабыз бүген безнең программада. Газда yüzecek birinci karab. Никогда мы в России еще не делали суда речные, морские на газомоторном топливе. Чайка теплоходы кайчан төзелеп бетәчәк һәм кайсы елгаларда yüзәр дип планлаштырыла. Айза Шаймарданов. Елдан-ел гражданнардан банкротлыкка чыгаруны сорап күбрәк гаризалар килә. Суд не должен оставлять без оценки вопрос добросовестности должника. Татарстан арбитраж суды тагын инде нәтиҗәләр чыгарды. Руслан Сыгыны белеште. Татарстанда булган нормал һәм кыртыҗәләрнең саны арткан. Коллеги, численность косули в республике, мы считаем, должна быть в разы выше. Табигатьне ничек сакларга биоресурслар дәүләт комитеты утырышында сөйләделәр. Бу хакта Вероника Гайнетдинова. Зур игътибар Романов токымын үрчетүгә бирелә. Сарыкта исе була диләр сарык итендә. Но Романовскийлар андый нәрсә булмый. Башлап җибәрүче фермерларга агростартап программасы ничек ярдәм итә? Чулпан Касымова күреп кайтты. Замана китапханәләре. Без үзебезгә күп яңалыклар алдык. Моны тормышка ашырырга тырышырбыз. Татарстан илкүләм проектларны тормышка ашыру тәҗрибәсе белән бүлешә. Бу хакта Илгиз Шәкүров. Россиядә табигый газ белән йөрүче беренче пассажир карабы төзелә башлады. Бүген Рөстәм Миңнеханов Горький исемендәге Яшел Үзән заводында Чайка карабына нигез салды. Ул бездә Газпром белән берлектә тормышка ашырылачак. Яңа теплоход ничә кешегә исәпләнгән һәм ул кайсы елгаларда йөрер? Яшел Үзәннән Айзат Шаймарданов. Яңа теплоход 150-170 кешегә исәпләнгән һәм үзенең заманча дизайны һәм интерьеры белән аерылып торачак. Алай гына түгел, теплоходны биек итеп ясамыйлар. Кечкенә күперләр аша да узар өчен. Мәсәлән, Киров дамбасы. Шуңа да инде берничә елдан әлеге теплоход белән Казан кирмәне буйлап та йөзеп йөрергә мөмкин булачак. Ләкин аның яңалыгы табигый газда эшләвендә. Мондый кораблар Россиядә әле бер кайчан да ясалганы булмаган. Горький заводы беренчесе. Чайка төзелешенә бүген башлангыч бирелде. Никогда мы в России еще не делали суда речные, морские на газомоторном топливе. И сегодня мы закладываем, он может быть пока прогулочный, но дальнейшие шаги будут такие, что газомоторное топливо, особенно сжиженный природный газ, имеет огромную перспективу. Газ моторы эшләнмәсен Горький заводы Газпром белән берлектә ясый. Мондый теплоходның үстенлекләре күп. Ягулык чизрак, двигателе чыдамрак һәм экология ягыннан чистарак. Это событие масштаба не республики, не Газпрома. Бу республика завод Газпром масштабында гына түгел, бу бөтен Россия югарылыгындагы зур вакыйга. Татарстандагы югары технологиялы фәнни оешмалар белән бер дигән проект тормышка ашачак. Бу туризм өлкәсенә яңа эра булачак. Горький заводы эшчеләре яңа проектка тотынырга әзер. Ветераннар фатихасы белән. Бүген Рөстәм Миңнеханов тыл хезмәтчәне ярты гасыр шушы заводта эшләгән Абдуллаҗан Идиатуловка медаль тапшырды. 7 класстан эшләгән колхоз дәзгән эшләде. Окоп казырга, оборона татарыга. 8 ай окоп казырды. Чайка теплоходын тиз арада төзеп бетермәкчеләр инде. Ел азагына кадәр ул әзер булачак дип ышандырдылар. Яшел Үзәннән Айза Шаймарданов, Вадим Ларионов, Яңа гасыр каналы. Чайка теплоходы төзелешенә фатиха биргәннән соң Яшел Үзән заводында махсус эшче төркем газ моторы ягылыгы үсеше турында да сөйләште. Рөстәм Миңнеханов сүзләренчә, Татарстан бу юнәлештә Газпром белән проектлар тормышка ашыра. Республика кысылган табигый газ базары үсеше технологиясен кертү буенча пилот төбәк булып тора. 2019 елда Петербург форумында газ эшкәртү комплексы төзү турында килешү имзаланган иде.
Татарстанда юридик һәм физик затларның бүлгенлеккә чыгу очраклары арткан. Бүген Рөстәм Миңнеханов авыр финанс хәлгә сылтап, оешмаларда хезмәт хакын түләмичә калдырырга ярамый дип белдерде. Республиканың арбитраж суды узган елга нәтиҗә чыгарды. Бүлгенлек эшләре генә артамы, әллә башка юнәлешләрдә дә яңалык бармы? Теманы Руслан Хөснетдинов дәвам итә. Заметно возросло количество корпоративных споров. Татарстан арбитраж судына 2019 елда бурычларын кайтара алма белән бәйле 3500 кешедән гариза килә. Бу узган ел белән чагыштырганда 62%-ка күбрәк. 4 года. 4 ел эчендә Татарстанның арбитраж суды 2393 кешене бүлгенлеккә чыгарган. Башка төбәкләрдә дә шундый ук вазгыять күзәтелә. Шәхси затларны бүлгенлектә дип танаган өчен арбитраж суды идарәчесе 30 мең сум акча ала. Соңгы вакытта алар хезмәт тиешенчә бәяләнми дип бу эшләрдән баш тарта башлаган. Нәтиҗәдә хезмәт өчен түләүнең соры схемалары барлыкка килә. Бу хакта бүген президентка җиткерделәр. В практику входит серая схема решения. Нәтиҗәдә бурычлы кеше арбитраж суды идарәчесе билгеләгән сумманы аңа турыдан-туры конвертта гына тапшыра. Хәзер урамда интернетта әҗәтне каплыйбыз, бүлгенлеккә чыгарга ярдәм итәбез дигән белдерүләр очрый башлады. Суд бүлгенлеккә чыгу мәсьәләсен караганда бурычлы кешенең тормыштагы намуслыгын да бәяләргә тиеш. Бүген утырышта Рөстәм Миңнеханов гражданнарның һәм оешмаларның финанс хәле начараю буенча килеп чыккан эшләрнең артуына игътибар итте. Бу очракта президент бурычларның һәм кредит бирүчеләрнең мәнфәгатен исәпкә алырга чакырды. В первую очередь это касается своевременной выплаты заработной платы. В условиях, когда все усилия направлены на повышение качества жизни и борьбу с бедностью, сокращение доходов населения недопустимо. Республика алдында мөһим бурычлар тырашуларының берсе фатир өчен өлешләп түләп алынган кешеләрнең хукукын яклау. Бу мәсьәлә хәзер аерым контрольдә. Органами государственной власти республики предпринимать все возможные меры, чтобы граждане получили оплаченные квадратные метры. Штрафларны һәм салымнарны түләттерү мәсьәләсе дә көн кадагында. Әле бу өлкәдә судтарга җиңсезганып эшлисе бар. Руслан Хөснетдинов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстанның резина эшләнмәләр заводы җитәкчесе Гуламҗан Ибраһимов белән очрашты. Бу завод Ангрен ирекле икътисади зонада урнашкан. Очрашуда сүз төрле өлкәдә хезмәттәшлек турында бара. Рөстәм Миңнеханов бүген Дәүләт Думасына республикадан сайланган депутатлар белән очрашты. Әңгәмә барышында ил бюджетыннан республика икътисадына акча җәлеп итү, Татарстанның федераль программаларда катнашуы һәм закон чыгару тәкъдимнәрен Россия парламентына уздыру турында фикер алыштылар. Фәрит Мөхәммәтшин депутатларның гражданнар мөрәҗәгате буенча эшләү нәтиҗәсе турында сөйләде. Аның фикеренчә, барысы да сайлаучылар гүзеренә җаваплы карамый. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан һәрвакыт төрле дәрәҗә хакимиятның бердәм эшләве белән аерылып торды. Киләчәктә дә төбәк тәкъдимнәрен һәм чараларын федераль проектларга мөмкин кадәр күбрәк кертеп, финанславын тәэмин итүне сорады. Работа в рамках национальных проектов дает нам большие возможности привлечения республику программ, проектов, работа с компанией доноров, части аварийщиков, части дольщиков, части комплексной застройки. Бүген парламентның КПР фракциясе депутатлары муниципаль берәмлекләрдәге хезмәттәшләре белән очрашты. Дәүләт советындагы киңәшмәгә авыл районнардан 100-гә якын депутат җыелган. Дәүләт думасыннан КПР вәкиле кайткан. Алар быелгы сайлаулар халык белән эшләүдә яңа алымнар турында сөйләште. Җирлекләрдәге депутатларга хокукларын киләчәктә ничек эшлисен дә аңлаттылар. Ник җыябыз? Безгә исәпләшергә кирәк, киңәшләшергә кирәк. Менә депутатларның поселенческий урында, муниципаль урындагыларның правалары юк диләр. Нишлә булмасын? Бюджет каралганда аларның тавышы белән бит ул кабул ителә. Татарстандагы авыл хатын-кызлар өчен өстәмә ярдәм. Хәзер салада яшәүчеләр өченче генә түгел, аннан соң туган балаларга да 100 мең сум алачак. Карарны премьер-министр Алексей Песошин имзалый. Акча алуның шарты бар. Авыл җирендә кимендә 3 ел тору һәм 29 яшь тулмаган булу. Моңа кадәр дә салада гомер итүче әниләргә өстәмә түләү бар иде. Мәсәлән, 25 яшькә җиткән хатын-кызлар беренче бала өчен 50 мең алды. Бүгенге көннән әйтик хатын-кыз авылда яши торган 29 яшькә кадәр 3нче генә түгел, 4нче, 5нче, 6нчы баланы таба икән, аңар шулай ук бер тапкыр 100 мең сум акча биреләчәк. Татарстанда пышыйлар, марал һәм кыр кәҗәләренең саны арткан. Моны белгечләр бездә барлык шартлар булу белән аңлата. Терлекне сакларга моннан соң махсус зоналарда ярдәм итәчәк. Узган ел ахырында Идел киңлекләре дигән тыюлык оеша планда тагын 5-не булдыру. Табигатьне саклау турында бүген биоресурслар дәүләт комитеты утырышында сүз барды. Аучыларга җитәкчелекнең нинди дәгъвасы бар? Көртлекләр санын арттырыр өчен нишләргә җыйналар? Утырыштан Вероника Гайнетдинова белеп кайтты.
Больше похож на детскую игрушку, но очень хорошо ловит щуку. Алар балыкның чыккап торасын да белә, балыкчыларның да үзенә җәлеп итә. Бергә бүген табигатьне яратучылар җыелган. Казанские рыболовы. Казандагы балыкчылар балык каптыру өчен аларның кечкенәләрен кулланалар. Мондый хәл инде бер кайда да юк. Тик булай ярамый дип күпме генә әйтсәң дә, алар үзләренчә эшли. Лашын күпчелек кышлар өчен зур ерткыч, алар бездә юкка чыгу алдында санарын арттыру юлларын эзлиләр. Есть специальные питомники. Россиядә аларның хәзер махсус питомникларда үрчетәләр һәм табигатькә чыгаралар. Нәкъ менә кыргы үрчетү буенча бүгенге көндә Татарстан Иделбе округында беренче урында тора. Узган елда республикада мараллар һәм боланнар саны арткан. Федор Батьков сүзләренә караганда, республикада хәзер кыр кәҗәләр саны арта. Әмма аучылык хуҗалыклары бурсы, куян, көртлек, кыртавыгын үрчетүгә игътибарны киметте ди. Кайбер хуҗалыкларда бу 4 төр буенча да күрсәткечләр тискәре. Исегезгә төшерәмсез, икътисади яктан табышлы саналган аучылык төрләре белән генә шөгыльләнергә тиеш түгел. Башкалар хакында да онытмаска кирәк. Узган ел Куйбышев су саклагычында су биеклеге 49 метрга кадәр төшкән иде. Бу улдык чәчүгә начар йогынты ясый. Шуңа бу максатлар өчен 33 чакрым ясалма урын әзерләгәннәр. Нәтиҗәдә 16 тонна балык үрчер дип көтелә. Идел елгасы буенда узган ел Идел киңлекләре дигән тыюлык та оештырдылар. Әмма аның буенча әле сораулар бар. Хәзер әлеге тыюлык территориясендәге йорт дачаларны инвентарьләштерергә кирәк. Анда шуп-шар операторы бар. Көнкүреш калдыкларын чыгару турында уйланырга, тәртип урнаштырырга кирәк. Махсус сакланучы зоналарда экология туризмын җәелдерү бу агымдагы елга билгеләнгән тагын бер бурыч. Ренка Ганединова, Алмаз Ядинов, Яңа Гасыр каналы. Дәүләттән алган 3 миллион сумга саба фермеры туган авылында сарык үрчетә башлаган. Юлбатта аны асраучы да калмаган була. Агростартап программасы кергәч, Хашим Абдуллин юристлар, хисапчылар ярдәмендә күрә, бу кече һәм орта эшмәкәрлекне үстерү илкүләм проекты буенча башкарыла. Әлеге мөмкинлектән файдалану өчен кая барарга һәм нишләргә кирәк? Чулпан Касыймова. Хашим Абдуллин пенсиягә чыккач фермер булып куя. Авылда сарык үрчетүче калмады. Кырбанлыкка табуы да авыр иде ди. Агростартап программасы нигезендә 3 миллион сум акча ала да эшкә тотына. Гранткама шофермен төзедек. Сарыклар алдык. Менә хәзер алып кайтмаган касилка печән чабу өчен. Башлап җибәргәндә 70 баш сарыгы булса, хәзер 150. Ел ахырына кадәр 300-гә җиткермәкче. Романовскилар бәкәйләр турганда кора булалар. Простой сарыкта исе була диләр сарык итендә. Но Романовскиларда андый нәрсә булмый. Әлеге бәкәйгә 2 ай гына биредә Романов тыкымын үрчетүгә зур игътибар бирәләр. 6-7 айдан ул 70 килограмм тәшкил итәчәк. Тәкәләр 90 килограммга кадәр җитәргә мөмкин ди хуҗалар. Агростартап программасы буенча эшен башлап җибәрүче фермерларга министрлык аша 4 миллион сумга кадәр акча бирелә. Алар җир кишәрлеге, терлек, үсемлек сатып ала, шулай ук техника алу, ферманы ремонтлау һәм юл салу мөмкинлеге каралган. Кеше авылда яшәргә һәм грант суммасының 10% күләмендә башлангыч капиталы булырга тиеш. 2019 елда агростартап программасы буенча 5 фермер грант итте, барлыгы 15 миллион сумга, шуның 400 тәлекчелек белән шөгыльләнә. Әлеге программа буенча фермерга үз эше өчен 5 ел вакыт бирелә. Алар исәп-хисабы белән таныштырып барырга тиеш. Юрист һәм бухгалтер хезмәтләреннән бушлай файдалана алалар. Узган ел Татарстанда әлеге ярдәм чарасыннан 103 фермер файдаланган. Саба районыннан Чулпан Касыймова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Узган ел Татарстанның балалар хастаханәләренә 130-га якын яңа медицина җиһазы кайтарылган. Алар 300 миллион сумга төшә. Хастаханәләрне яңарту Сәламәтлек саклау министрлыгының халык белән бергә сайланган бурычларының берсе. Бүген аларның ничек гамәлгә ашырылуын бәяләделәр. Ул төбәк министрлыкларына бурычны җәмгыять вәкилләре куюны күз уңында тота. Шулай ук яман шешне иртәрәк ачыклау страховкаларында табиблыкларны арттыру, балалар үлемен киметү бурычы тора. Самый дөресе безнең халык үзе тили башлады нәрсәләргә. Кайсы бер бурычлар бер елда бит алмый. Шуңа күрә менә 2нче елга безнең халык тагын үзен голосовать итте. Кайсы бер безнең националь проектларда да бар. Шуңа күрә ул эшне тагын булдырабыз без. Табиблар артык күзәтү астында эшләргә курка. Узган ел акалатларга карата 2000-нән артык җинаять эше кузгатылган. Татарстаннан Дәүләт Думасы депутаты Борис Менделевич белән табибларның һөнәри җаваплылыгын иминиятләштерү хакындагы интервьюны Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
16 апрельдә Татарстанда Россия Венчур форумы узачак, анда 5000-нән артык кеше катнашыр дип көтелә. Шушы ук көннәрдә Казанда Европа технология турының Россия этабы да оештырыла. Монда 25 илдән килгән инвесторларга иң алдынгы компанияләр тәкъдим ителә. Ел саен форумда катнашырга 500-дән артык оешмадан гариза килә. Шуларның белгечләр сайлап алган 50-се халыкара инвестиция берләшмәсенә тәкъдим ителәчәк. Форумда катнашу өчен гаризаларны экранда күрсәтелгән адрес буенча 6 мартка кадәр җибәреп була. Әле генә үзенең продуктын эшлегенә башлаган компания булса, ул очракта алар өчен безнең идея тышы программаны караган төрле шартлар, анда менә булдырган шартлар алар өчен кызыклы булыр дип уйлыйм. Алар 3 миллион грантка хәле үзләренә карый алалар. Google Translate хәзер татарчада белә бүген әлеге сервиска яңа 5 тел өстәлде. 108 тел арасында хәзер төрекмән, уйгур, Кения, Руанда һәм Адиида бар. Онлайн тәрҗемәчегә татарчаны өстәүне сорап, Google'ның АКШтагы штабына 2012 елда ук мөрәҗәгать иткән булалар. Әлегә кайбер төгәлсезлекләр булса да, тәрҗемәчеләр аларны киләчәктә татар телен камил белүчеләр ярдәме белән киметергә ышандыра. Татарстан китапханәләрне яңа форматка күчерә. Бу эш мәдәният илкүләм проекты буенча башкарыла. Узган ел икесе заманчалаштырылса, быел планга тагын 3-се кертелгән. Хәзер әлеге тәҗрибә белән танышырга безгә күрше төбәкләрдән дә киләләр. Яшел Үзәннең Бело-Безводное авылы китапханәсендә бүген Чувашия делегациясын каршы алдылар. Аларга Илгиз Шакуров та кушылды. Каких у нас нет в библиотеке. Заманча җиһазлар, яңа китаплар, 21 гасыр технологияләре. Бу китапханәне Яшел Үзәннең Бело-Безводное авылында урнашкан димәссең. Модель китапханә белән бүген Чувашиядән килеп таныштылар. Много света, много книг. Безнең китапханә якты, матур китапларга бай. Балалар рәхәтләнеп вакыт уздыра. Монда үзләрен идея кебек хис итә. Бело-Безводное китапханәсенә ремонт узган ел мәдәният илкүләм проекты буенча ясалган. 5 миллион сумга төшә. Шушы суммага иске китапханә урынында яңа мәдәни үзәк барлыкка килгән. Полностью преобразилась библиотека. Ремонттан соң китапханә тулысынча үзгәрде. Балалар китаплары фондын яңарттык. Милли электрон китапханәгә кушылдык. Хәзер читтән торып китап укучылар саны артты. Модель китапханә китап алу яки уку урыны гына түгел, айрым күп функцияле мәдәни үзәк буларак эшли. Биредә балалар зонасы, бук кроссинг, ягъни китаплар алмашу һәм башка түгәрәкләр эшли. Мәсәлән, яшь журналистлар бирегә көн саен җыела. Клубта мин уже 2 ел. Без монда сюжетлар төшерәбез. Язма эшләрен ясыйбыз шул. Никошый. Чувашия китапханәләре дә модель форматка күчмәкче. Алар да мәдәният илкүләм проектында катнашачак. Кунаклар Татарстанга шушы грантны алу серләрен белү өчен килгән. Бу библиотека бик матур, заманча. Без үзебезгә күп яңалыклар алдык. Моны тормышка ашырырга тырышырбыз. Очрашуда замана укучысын китапханәгә тарту, киләчәктә ике республика арасындагы хезмәттәшлек турында да сөйләштеләр. Яшел Үзәннән Илгиз Шакуров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Аның рәсемнәрендә тарих чагылыш таба. Ул Казан метросында Кремль һәм Тукай станцияләренең бизәлеш эскизларында ясауда катнаша. Мәскәүдәге Җәмигъ мәчетендә аның күз алавы буенча ясыйлар. Һәм Фиринат Халиковка Россия сәнгать академиясе академигы дигән мактаулы исем бирелде. Бүген ул яшьләр белән тәҗрибә уртаклаша. Төрле буын вәкилләрен нинди сораулар кызыксындыра. Иҗади очрашуны Айсыл Нигъмәтҗанов күреп кайтты. Здесь отображен один из трагических моментов казанской истории. Аның киндергә төшерелгән рәсемнәре тарихны гәүдәләндерә, шәһәрнең диварларын бизей. Эрмитажда Рус музеенда да урын алган. Быел та СССРның 100 еллыгына да картиналар ясый башлаган 600-гә якын эше бар. Bütün әсәрләр, бөтенесе авыр ясарга. Берсе дә бик әйбәт чыкмый. Бик тырышырга кирәк. Яшьләргә әйтер сүзе бар, сораулар да төрле, кемнедер уңышлары кызыксындыра, башкалар һөнәри серләре белән уртаклашуны сорый. 8 минут вакыт ак кагаз һәм карандашлар. Фиринат Халиковның портретын ясый. Һәм аларны ясап бетергәннән соң мастер үзе бәяләячәк, җиңүчеләргә менә мондый китаплар да бирелә. Пожалуйста, будете изучать творчество наших художников известных. Тиз арада картина язып булса да, рәссам үзе эшне башлар алдыдан тарихны ныклап өйрәнә, архивка таяна. Изучение документов. Ул документларны бик нык өйрәнә. Рәсемнәрне ясаганда фантазиягә гына түгел, иң беренче чиратта тарихка таяна, зур эш башкара. Бу шедеврлар миңа бик иши. Бик сирәк була торгандыр, бик талантлы академик. Мин шул хәтле яратып карадым, шул хәтле яратып тыңладым. Пәйгамбәргә тиң. Его творчество я оцениваю просто максимальную оценку. Из 10 я дала бы ему
соточку. 80 яшьлек рәссамның алдагы көнгә планнары зурдан 16 гасырдагы Казанның панорамасын ясамакчы. Аны Кол Шәриф каршына урнаштырырга теләвен дә әйтә. Айсун Игмаҗанова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Алабуга дәүләт музее Екатеринбургтан нәрсә эшлим? Томскида Әби бабай дәресләренә кемнәр йөри? Республикадан читтә яшәүче милләттәшләребез тормышында нинди яңалыклар бар? Бу хакта иртәгә безнең каналда көндезге 12 яртыда эфирга чыгучы татарлар тапшыруында карагыз. Бик сөйнәбез. Телебезне югалтмаганыбыз өчен, телебезне балаларыбызга биреп калдырганыбыз өчен. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән имин булыгыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Күңелләргә үтеп кергән җырлар. Сез яраткан җырчылар үткәннәр сагындыра концерты белән Яршаллыда 17 март Сара Садыйкова концертлар залы. Рәхим итегез. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Венера Ганиева юбилей концертына чакыра. Легендар җырчы белән бер сәхнәдә аның популяр шәкертләре. 24 март Казан Пирамида концертлар залы. Ящикләве 6+. Теноры, покорившие сердца слушателей. Юбилейный концерт заслуженного артиста Республики Татарстан Айдара Габдинова. 3 марта. Филармония. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов 22 февраль Мәскәүдә, 23 Түбән Новгородта, 25 Ешкарала, 11 март Оренбург, 20 Самара, 21 Сызрань, 22 март Саратов. Концертларга рәхим итегез. 29 февраля в 19:00 Москва. Элвин Грей. Впервые на площадке Крокус Сити Холл с большим сольным концертом. Билеты на сайте kassir.ru или по номеру 8 499 55 3055. Невнимание и халатность, особенно во время отопительного сезона, может стать причиной серьезных взрывов, связанных с бытовым газом. Этого можно избежать, если вовремя проверить газовые приборы и оборудование, а также вентиляционную тягу. Если обнаружены неисправности или вы почувствовали запах газа, то обратитесь в экстренные службы по телефонам 04 104 112. Устал от зимы? Пора отдохнуть! Отдохнуть в Лиге детских лагерей. С 23 по 29 марта мы ждем вас в детских лагерях компании Татнефть, Иволга, Солнечный, Ландыш и Чайка ждут ребят от 7 до 16 лет включительно. Целую неделю. Отличные условия, интересная программа. Встречай весну в любимом месте. Васильевский шифаханәсенә юл тотабыз. Саф һава, туклыклы ризык, күп төрле дәвалау алымнары. Тәүлегенә нибары 1760 сумнан. Барлык номерларга да 20% ташламалар. Ищу людей на ХХРУ. Набираем команду в новый магазин. Зарплата 2 раза в месяц, точный срок. У нас все просто. Созвонились, договорились, выходишь. Работа есть всегда. Бери и делай. Мы работаем на результат, поэтому нужны профессионалы. По итогам выполнения плана премия. Я ищу тебя на ХХРУ. ХХРУ. Работа в твоем городе. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең гайнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 260-766, Казан Восстание урамы, 23 йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда болытлы көн урыны белән карлы яңгыр явачак, 3 градус җылым. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама, Яршалы, Алабугада яңгыр, температура 4 градус җылым. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида сүрән көн явым-төшемнәр 3 градус җылым. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта яңгыр көтелә, температура 3 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Буа, Чүпрәледә болытлы көн явым-төшемнәр, температура 4 градус җылым. Чиста Нурлатмамады, Ширмешәндә яңгыр 3 градуска кадәр җылы була. Доктор Ос федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз омыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә.
10 ел дәвамында Россияның 10 шәһәрендә клиник табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Доктор Оста умыртка баганасының һәм буыннарның иң куркыныч авыруларын дәвалаган кебек башка бер кайда да дәваламыйлар. Протезларны һәм хирург скальпелен алыштырырлык акыллы машиналар авыртуны онытырга булыша. Акыллы роботлар сколиоз, бүсер, невралгия, артроз кебек авыруларны дәвалыйлар. Авырту синдромы беренче дәвалау процедурасыннан соң ук юкка чыга. Авырту әйләнеп кайтмасын өчен мускуллар, буыннар һәм сеңерләр чыныктырыла. Алдынгы технологиялар бар тик доктор Оста гына. Башкалабыз Казанда болытлы көн, яңгыр көтелә, җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 745 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 88%, җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулай иде, исән-имин булыгыз.